Сергей Шнуров, Йосиф Кобзон, Сергей Лазарев, Даниил Крамер, Сергей Когогин. Әлеге танылган шәхесләрнең балалар өчен автографлы бүләкләрен күрәсегез килсә, мәркәзебезнең Бәхетле бала чак музеена рәхим итегез. Бүтән дөнья балалар көне уңайыннан үзегез дә бала чак иленә сәяхәт итәрсез. Сүз уңайыннан әлеге музей Россиянең гадәти булмаган музейлар исемлегендә. Күптән түгел Теләчедә ачылган Хөкем музее да бу исемлеккә керер мөгаен. Теләче районының үзәгендә урнашкан Гадел Хөкем бинасында тематик музей булдырылган. Әлеге музейны ачу чарасы алдыннан райондагы балалар өчен ачык дәрес уздырдылар. Анда алар үз киләчәк профессиясы, казый хезмәте белән якынрак таныштылар. Махсус чакырылган кунак Илгиз Гыйләҗев казый эшенең авырлыгы турында сөйләде. Үз тормышыннан мисаллар китерде. Балалар үзләрен кызыксындырган сорауларга белгечнең үзеннән җавап ишеттеләр. Мы практикуем встречи со школьниками. Укучылар белән очрашулар оештыруны гамәлгә керттек. Алар Гадел Хөкем йортына экскурсияга килделәр. Без үз чиратыбызда мәктәпкә барып чыгыш ясадык. Суд системасы студентлар һәм мәктәп укучыларының шушы яшьтән үк үзләренең булачак һөнәрләре турында фикер йөртә башлаулары безнең өчен дә бик мөһим. Минем уйлавымча, без кызыклы өлкәләрнең берсендә эш итәбез. Төп максатыбыз гаделлекне яклау һәм торгызу. Мин үзем үз хезмәтемнең патриоты буларак, безнең өлкәгә белемле, гадел һәм битараф булмаган кешеләр килүен теләр идем. Аннары кунаклар музей белән танышып чыктылар. Монда төрле кызыклы әйберләр урын алган. Әлеге антиквар җиһазлар элекке вакытта хөкем чыгару барышында кулланышта булган. Телефон аппараты, радио, раритет фотокамера, язу машинасы, тимердән ясалган тишкеч, китаплар. Хәтта патефон да үзенә бер урын тапкан. Ул әле дә эшли. Бүген Теләче районына бик олы кунаклар килде. Без бик шат аларны каршы алырга. Инде районның күпмедер күләмдә исендә бара торган эшләр белән танышып чыктык. Һәм менә суд бинасына килгәннән соң музей ачарга булдык. Һәм бу музей бик тирән эшләрекле, зур бай материал белән эшләнгән виртуаль музей дип әйтәбез. Алай гына түгел, әле аның менә үзенең уелган төрле материал байлыклары да бар. Bunlar кайберләре безнең күрше күз алдында, шулай итеп күрәсез. Һәрберседәген бу чарага без мәктәптә укучылары чакырдык. Ачык дәрес уздырдык. Әйтер идем, шулай ук Казаннан институттан студентлар да килде һәм күрше тирә районнардан суд председательләренең килеп катнашуы моны тагы да тулыландырды һәм тагы да эштәлеген тирәнәйтте дип әйтәсем килә. Шулай ук монда беренче тапкыр виртуаль музей булдырылуы турында әйтелде. Бу мәгълүмат белән тулысынчарак сайтта танышырга була. Виртуаль музей 9 бүлектән тора һәм анда Теләче Гадел Хөкем турында, аның элеккедән эшләп килгән казыйлар турында фотосурәтләр белән танышырга була. Виртуаль музейдагы әйберләрне монитордан гына күреп булса, әлеге бинадагы күргәзмәгә куелган экспонатларны якыннан күрергә мөмкин ди Теләче районы Гадел Хөкем йорты рәисе Рамил Бикмиев. Иң беренче уй кирде, шушында генә музей создавать итәргә, ул идея белән мин Сергей Гилазов, председатель Верховного суда Республики Татарстан янына килдем. Ул, конечно, ул идеяны поддержал. Шуннан соң начальник судебный департамента аңа күрсәткәнем шулай ясыйбыз. Ул ике куллар белән шушы идеяларны поддержать итте руководство судебного департамента. И алардан тагын шушындай идея чыкты, моны создать виртуаль музей иттереп. То есть в электронном виде любой телефон кеше сотовый телефондан карый. Без моны в электронном виде алар Мәскәү аша согласовывать итеп, менә шушындай вариантка туры китердек. Безнең сайтта виртуальный музей любой кеше кирип карый ала. Гадел Хөкем йорты хезмәткәрләре җәмгыять тормышында бергәләп актив катнашалар. Коллектив республика күләмендә чаңгы һәм волейбол кебек спорт ярышларында алдынгы урыннар яулый. Менә шундый дәүләт өчен мөһим, кирәкле юнәлеш буенча тематик музейлар ачылышына күңел шатлана. Гаделлек, кешелеклелек сыйфаты һәркемдә булырга тиеш. Кеше, аның хокуклары һәм ирекләре иң зур хәзинәдер. Аларны тану, саклау һәм яклау дәүләтнең бурычы.